Исәнмез, кадерле укучыларым. Без бүген сезнең белән дәрестә химик реакция тизлеге һәм аңа тәэсир итү шартлар буенча биремнәр тишеп алачакбыз. Бирем номер 1. Балалар, сезгә тест бирелә, шушы тестны тишеп алыгыз. Бирем номер 1-нең җавабы белән танышып үтик. Тестның җаваплары белән танышабыз. Химик реакциянең тизлеге бәйле. Реагирлашучы матдәләрнең табигате, реагирлашучы матдәләрнең концентрациясе, реагирлашучы матдәләрнең ырыну өслеге, температура. Эстә санап үтелгән барлык билгеләрдә химик реакциянең тизлегенә тәэсир итә. Дөрес җавап була 5-нче. 2-нче. Кайсы реакциядә 1 минут дәвамында иң күп водород аерып чыгачак? Химик реакция тизлегенә тәэсир итү шартларын исәпкә алабыз да, танышып үтәбез, карап китәбез. Мәддә ваграк булган сайын ырыну өслеге зур һәм реакция тизрәк барачак. Концентрация зуррак булган сайын реакция тизрәк барачагын беләбез. Кислота көчле икән, реакция тизрәк бара. Шуңа күрә бу 2-нче сорауда дөрес җавап була Б. Чөнки цинк порошок халәтендә һәм хлорид кислотаның концентрациясе 10%-ка тигез. Шулай итеп җавап була Б хәрефе. Ни сәбәпле туклану продуктларын холодильникта саклыйлар? Әлбәттә, химик реакцияләрнең тизлеген акырнайту өчен. Ни өчен кайбер очракларда ын җитештерү заводларында шартлау барлыкка килә? Әйе, ын безнең бик вак, чөнки онның ырыну өслеге зур булгачтан шартлау барлыкка килә. 5-нче сорау. Кайсы кислота белән цинк бик әкрен реакция керәчәк? Эремәдә барлык кислоталарның да масса өлеше 20%. Итибар белән карап алсак, бирелгән кислоталар арасында серке кислотасы иң көчсез. Кислота көчсез булган сайын реакция әкренрәк бара. Димәк, дөрес җавап була 4-нче. Бирем номер 2. Азот водород белән реагирлашканда 10 секунд булганда азотның концентрациясе 3 моль литр иде. 40 секундтан соң 1,12 моль литр булса, реакция тизлеген исәпләп чыгарыгыз. Реакцияның тигезләмәсен языгыз, матдәләрнең агрегат халәтен языгыз. Җавап. Безнең формула билгеле. Шушы формула өстенә куябыз. Димәк, безнең формула В тигез була С1 минус С2 бүленгән Т2 минус Т1. Димәк, тигез була 3 минус 1,12 бүленгән 40 минус 10. Тигез була 0,6 моль бүленгән литр тапкыр секунд. Реакциянең тигезләмәсе N2 плюс H2 өчәү килеп чыга 2 NH3. Барлык матдәләр дә газ халәтендә. Бирем номер 3. Температура коэффициенты 3-кә тигез булса, температураны 50 градустан 90 градуска арттырганда реакция тизлеге ничек үзгәрер? Әйдәгез укучылар, җавап белән танышып үтик. Бирелгән Т2 тигез була 90 градус, Т1 тигез була 50 градус, гамма тигез була 3-кә. Безнең формула билгеле һәм шушы формула өстенә куябыз. В Т2 тигез була В Т1 3-нең 90 минус 50 бүленгән 10-нчы дәрәҗәсе тигез була В Т1 тигез була 3-нең 4-нче дәрәҗәсе килеп чыга. Димәк, реакция тизлеге 81 тапкырга артачак. Бирем номер 4.
Каталитик реакцияларның тигезләмәләрен язып бетерегез һәм тигезләгез. Экранда сез укучылар реакцияләрнең тигезләрен башын күрәсез, ахырын язып бетерегез. Бирем номер 4-нең җаваплары белән танышып китәбез. 2 калий хлор O3 таркалган вакытта марганец 4 оксиды катализатор, килеп чыга 2 калий хлор плюс HO2. 2 алюминий плюс H йод 2, килеп чыга 2 алюминий йод H. Бу очракта катализатор булып су тора. Әгәр бу реакция су тамызасын икән, реакция бик тиз барачак. Өченче реакция 2 SO2 плюс O2, килеп чыга 2 SO3. Бу реакциядә катализатор ванадий 5 оксиды. Бирем номер 5. Натрий, алюминий һәм бакыр металларының кайсысы су белән бүлмә температурасында реагирлашачак һәм ни өчен? Җавабыгызны аңлатыгыз һәм реакция тигезләмәсен языгыз. Бирем номер 5-нең җавабы белән танышып беттек. Бүлмә температурасында натрий металлы гына су белән реагирлашачак. Әрдә химик реакцияләрнең тизлеген карасак, бу 5 билгенең матдәнең табигатенә бәйле дигәнне туры килә сезнең. Натрий актив металл, селтеле металл, ул беренче төркемнең төп төркемчәсендә урнашкан, аның соңгы энергетик дәрәҗәсендә бер генә электрон урнашкан, шуңа күрә анарга бер электронны бирергә җиңелрәк. Алюминий белән су җылытканда гына реакция кергән мөмкин, бакыр белән су бөтенләй реакция керми. Кадерле укучылар, без сезнең белән химик реакцияләрнең тизлеге һәм аңа тәэсир итү шартлары белән танышып беттек. Бүгенге дәрестә алган белемнәре сезгә киләчәктә булышыр дип ышанып каласы килә. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.